Менә хәзер инде шушы тамашаның иң дулкынландыргыч мизгелләридер, бит Динар. Чөнки дипломнар тапшырылачак хәзер. Җырлы язмыш проекты белән берлектә сөюемне җырым аша юллыйм төркеме Ирек Габдрахманов һәм Гөлнур Галимова иҗат иткән җырлардан яңа елдан яңа хит-парад ачып җибәргән иде, дуслар. Хит-парад 1 апрельгә кадәр дәвам итте. Өч туры ярым финал. Бу кызу хит-парадта 3 урын алган җиңүчеләребезне хәзер без бүләклибез. Дипломнарны тапшыру өчен Бөтен дөнья татарлар конгрессы Язак Казан бүлекчәсенең җитәкчесе, Халыкара ислам бизнесы ассоциациясенең президенты, Идел федераль округы вәкиле Фәрит Фәиз улы Мифтаховны чакырабыз. Җылы алкышлар белән, дуслар. Сәхнәбез түренә рәхим итегез, Фәрит әфәнде. Шунда зур дулкынландыргыч җаваплылык безнең өстә. Диплом 3-нче дәрәҗә җырлап яшик хит парадында катнашып җиңү яулаган Римма Никитина бүләкләнә. Римманы сәхнәгә чакырабыз. Римманы бәлки без алкышларны ишетеп, Римманы күрербез. Римма Никитина! Һәм инде истәлек өчен фото. 2-нче дәрәҗә диплом белән җырлап яшик хит парадында катнашып җиңү яулаган Нурислам бүләкләнә. Нурисламны ярым. Без инде дипломын җиткерербез. Димәк, һәм алга таба 1-нче дәрәҗә диплом белән җырлап яшик хит парады катнашып җиңү яулаган Гөлнар Зарипова бүләкләнә. Гөлнар Зариповны шулай ук сәхнәбез түрендә көтеп калабыз. Әлбәттә, инде диплом хуҗаларын чын күңелдән котлыйбыз һәм инде алга таба да шундый зур дәрәҗәле урыннар бүләкләргә насыйп минем Башкортстан шибәркәйләрем. Гөлнара Урушай. Гөлнара Зарипова. Ох, йөрәгем тус. Хәерле кич, Казан. Yazgı jiller bulur isip minим, şeşlerimni nazlap karattım. Күңлем белән сизеп торам, бар йөрәгем белән яраттым. Шешләрем җилдә таралдылар, алтын ефәк кебек күзләре. Мин җилләргә каршы йөгердем, ишеткәч тә назлы сүзләрен. Шешләрем җилдә таралдылар, алтын ефәк кебек күзләре. Мин җилләргә каршы йөгердем, ишеткәч тә назлы сүзләрен. Хәзер беләм җилләр булып исеп, көндә минем янга киләсең. Битләремнән назлап үбәсең дә, йөрәгемә үтеп керәсең. Шешләрем җилдә таралдылар, алтын ефәк кебек күзләре. Мин җилләргә каршы йөгердем, ишеткәч тә назлы сүзләрен. Шешләрем җилдә таралдылар, алтын ефәк кебек күзләре. Мин җилләргә каршы йөгердем, ишеткәч тә назлы сүзләрен.
işitkeşte nazlı sözlerin Eşeşlerim jilde daraldılar Altın ipek gibi gözleri Min jillerge karşı yıgırdım İşitkeşte nazlı sözlerin Min jillerge karşı yıgırdım İşitkeşte nazlı sözlerin İşitkeşte nazlı sözlerin İşitkeşte nazlı sözlerin Rahmet. Rahmet Kubita. Rahmet.